Давай тебе самый красивый сумку у тебя будет, рюкзак. Энергетик мәдәният сарайы мәйданында беренче сыйныфка баручы балалар өчен бәйрәм. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия чарасы быел да малайлар кызларны сөендерде. Тормышларындагы зур вакыйга белән балаларны район башлыгы тәбрикләде. Добро пожаловать, классы вас ждут, школа подготовлена, питание будет бесплатно в Лагерса. Ну, с праздником! Зәйдә быел тәүге тапкыр мәктәп бусагасын 530 бала атлап керәчәк. Хәйрия акциясе кысаларында 103 бала мәктәп портфеле алды. Бәйрәмгә чакырылучылар арасында улы Ратмир белән Лейсән Камолова да бар. Безнең өчен быелгы ел бик җаваплы ел. Без беренче класска барабыз. Әзерләнеп беттек, дисәң дә була. Вот. Нәрсәләр аласыз? Безнең оласы калды. Портфель оласы калган иде. И дәфтәрләр, ручкалар калды инде. Бүтән әйберне алып бетердек. Гаиләләр иңенә төшкән авырлыкны беразга гына булса да җиңеләйтү өчен матди ярдәм күрсәткән кешеләрнең барысына да рәхмәтле әтияниләр. Бәйрәмгә килгән сабыйлар исә мәктәпкә укырга керүнең тормыштагы зур шатлыклы вакыйга икәнне төшенделәр. Адилә Бөрханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.